Без бөтенсен уздык, хәзер инде безне беркем дә куып җитә алмаячак. Дәүләттән генә тормый, халыктан да тора. Безнең дөресен әйткәндә ул стратегия бар. Без ул яктан бер дә ким түгел. Шәймиев дөрес әйтә. Әллә ни кирәкми аның өчен университетлар бетерергә. Безнең мөмкинчелек бар, мәктәпләр бар, дәреслек бар. Мин яшьләргә бик ышанам. Бүгенге Татарстанның аның теге эше чыганагы инде шул революциядан башлана. Анда бит бик күтәренке булды татар халкы, безнең дәүләтчелекне кайтарырга кирәк дип, Шуңар шуның белән Татарстан пәйда булды, ләкин Сталин килгәч аны кыстылар. Республиканы, аның күп кенә мөмкинчелеген һәм инде чикләрен дә үзегез беләсез, теге ярты татар каядыр Башкортстанда яши һәм Татарстан тирәсендә. Шуңар бер яктан күңелле, икенче яктан инде бер ниндидер кискен республика килеп чыкты. Шуңар 80нче елларда халык инде күтәрелеп, безгә союз статусы кирәк дип, менә шулай бик Эстониягә карап, Прибалтикага карап, митингларга чыгып, шулай шуны сорады да, без инде анда, мин дә катнаштым бу эшкә. Аны статусын яңадан нитеп карап, менә бу суверенитет декларациясын кабул иттек. Безнең өчен бу инде яңа адым, бу яңа Татарстан дисәк тә була. Чыннан да без үзебез теләп, үз көч белән моны булдыргач, Татарстан алга китте һәм бик каты үзгәрде. Бүген артка карасаң, аны танып та булмый. Шуң хәтлек республика үзгәрде. Бөтен яктан экономика, мәдәният, халык та үзгәрде, аның горурлык туды, ышаныч туды, киләчәккә ышаныч туды. Бүгенге көндә бит Рәсәйдә күп кенә кеше нәрсә булыр ди, кая бу ил барыр. Татарстанда андыйрак түгел. Без үзебез беләбез, нәрсә телибез. Юлны да үзебез таптык, нинди юл белән барырга. Һәм без инде акча көтмибез Мәскәүдән, үзебезнең акча җитәрлек. Анда төрле фикер булды. Әлбәттә, бу үзебезнең Татарстан эчендә дә бер мәсьәлә булды. Мәсьәлә инде ничектер урысның мәнфәгатьләрен истә тотып, алар куркмасын дип, анда курку туды. Чыннан да курку туды. Татарстан Рәсәйдән аерыла дип, мөстәкыйль дәүләт була дип. Икенче яктан, икенче мәсьәлә, зур мәсьәлә, ул Мәскәү белән икара. Татарстанда хәл иткәч, монда инде урыс белән килешкәч, ниткәч, менә икенче мәсьәләне без инде сөйләшүләрдә аны карадык. Сөйләшүләр ул озак барды, 3 ел, бер туктаусыз, һәр атна дисәк була. Авыр сөйләшү, ләкин без белдек нәрсә безгә кирәк. Мәскәүдә буталчык иде. Алар бер-берсе белән сугышты. Шуңар үзебезнекене инде без терки алдык. Ельцин дә ул яктан әйтергә кирәк, ул үз сүзендә тора торган кеше әйтте. Мин аңладым сүзне, сез Рәсәйгә дошман түгел, мин килешәм дип кул куям диде. Ул вакытта Госсоветта идем, инде бөтен депутатлар белән, анда төнгә хәтле утырдык. Инде бөтенебез торып, булды дип, каядыр җегетләр анда байрак белән искә менеп киттеләр. Шундый шау-шу булды инде күңелле бик Аның бит аны җиңел генә булай бүгенге көндә бөтенсе бер тавыштан кул күтәрде. Алай булмады. Анда һәрберсе үз фикерен әйтте. Ул кайбер фикерләр инде. Мондай артык каршылык булмады, ләкин бер спорлашу булды инде каты.
Анан әле декларация кабул итү бу бер, митинглар бу бер, анан бит Мәскәү белән сөйләшү китте. Онысы җиңел булмады. Онда инде безгә бит әйттеләр, менә Шәһрай белән күбрәк, шуның командасы белән сөйләшәнең кабинеты зур карта торадыр. Ул шул бармак белән төртеп анда күрсәтәләр. Татарстан күрәс, күренми дә монда, күренми дә ди. Сез нәрсә телисез? Инде теге Казаннан утырып, ана Рәсәй нинди зур, а сез кечкенә. Шунда минем фикер туды, инде мин уй туды теге кечкенә булсак та бәләбер утырттык бит сезне теге сөйләшүләргә, нитәргә. Мин теге оптимист ул яктан, нимә без күп теләгән максатларга ирештек. Шуңар теге нәрсәдер бик үкенечле ни калмады теге. Менә шуны булдыра алмадым дип, теге бик зур теләк бар иде. Юк. Әле күп нәрсәгә үзебездә хыялда да юк иде. Булай теге Татарстан чәчәк атар дип. Монда ул халыкка ул якын булды һәм ул халык рухланып теге эшли башлады. Шуңар без бит инде ул менә чагыштырсаң, без гел чагыштырадыр, Башкортстан белән күбрәк инде. Башкортстан зуррак та иде, 3 мәртәбә зуррак. Экономикасы көчлерәк иде. Әле җитмәсә анда теге безнең нефть булса, аларның бит конечный продукция диләр инде, эшкәртелгән. Ул кыйбатрак тора, аны сатуы да уңайлырак, файда да күбрәк китерә. Шуңар бөтен яктан Башкортстан алда иде. Самарага карасаң, әле Нижнида теге безнең белән каядыр бер тигез иде. Менә еллар үтте, без бөтенсен уздык, хәзер инде безне беркем дә куып җитә алмаячак. Дәүләттән генә тормый, халыктан да тора. Әлбәттә, теге башта ул бик халык рухланган иде, телне укый башлаган, аннан ничектер сүрелде ул. Мин әйтмим, теге дәүләт тә катырак эшләргә тиештер. Ансы сүздә юк. Но ул халыктан да күп кенә нәрсә тора. Аны бит мәҗбүри укытып булмый. Мәсәлән, мин үзем татар телен өйдә өйрәндем. Әти белән сөйләшеп, әни белән сөйләшеп. Без өйдә урысча сөйләшмидек. Шуңар ул әллә ни кирәкми аның өчен университетлар бетерергә. Өйдә дә өйрәнеп була. Шуңар аны тел дигәндә мин аны нитәр идем. Безнең мөмкинчелек бар, мәктәпләр бар, дәреслек бар, фильмлар, ниләр, әллә мазарлар, бөтенсе бар. Нәрсә тагы кирәк? Теләк кирәк. Әтисе, әнисе әйтергә тиеш балаларга укырга. Урыс телендә, инглиз телендә белергә кирәк. Шәймиев дөрес әйтә, өч телдә булырга тиешбез. Һәм мәктәпләрдә өч телдә, менә ул инде ул да борчылды, менә бу Мәскәү бит кысарга тырыша. Но ул табигый нәрсә, теге ул бәрбер өйрәнгән элек-электән, гасыр теге кысып, нитеп яшәргә һәм еш кына татардан да курыкты. Татар үзәктә тора бит. Бүтәнләр каядыр кырыйда булса, без Рәсәйнең үзәге. Шуңар бу мәктәпләр яңа концепция Шәймиевның миңа бик күңелгә ятты. Дөрес юл, шул юл белән барырга кирәк. Безнең дөресен әйткәндә ул стратегия бар. Без ниндидер адымлар ясадык. Башта инде теге нефть эшкәртү, аннан ниндидер заводлар салу, менә КАМАЗны саклап калдык, бүтән заводлар. Өченче адым бу яңа технологиялар, иннополислар, яңа шәһәр пәйда булды. Менә шул юл белән барсак без инде теге дөнья күләмендәге экономикасына кирип китәбез. Әле Рәсәй күбрәк сөйли ул. Аның теге ниндидер менә Сколково диләр инде. Сколково бит ул кечкенә генә. Рәсәй зур. Татарстан инде шәһәр генә түгел, ул бит шәһәр бу бер Иннополис. Аның
Әлмәттә дә аның турында уйлыйлар, Чаллыда да яңа технологияларына кертәләр. Республика буларак, Татарстан республика буларак алга китте. Стратегия дигәндә аны белмим нәрсә генә анда. Мин аны беләм, үзем дә катнаштым. Ләкин мин башта ук әйттем, былай гына аны менә 5 кеше утырып аны инде теге академиядан экономиканы белми торган, үзебезнең тарихны рәтләп белми торган кешеләр утырып язган икән, мин аңа ышанмыйм. Менә без Шәймиев белән кайвакыт монда сөйләшәбез. Шунда стратегия килеп чыга ул. Миңнеханов белән җиткәндә, мин Миңнехановка да, Шәймиевка да язадырым теге инде кул язмалар, каядыр бер 10 биттән слайдлар. Нәрсә ничек нитергә. Алар шуңар карап, төзәтмәләр кертеп, инде үз программасына кертәләр иде һәм аның өчен әллә инде калын нәрсә кирәкме ул. Безнең хәзер 7 томны инде тәрҗемә итәбез төрле телләргә. Инглизчәгә тәрҗемә иттек. Хәзер инде анда татарчага тәрҗемә итәләр, Кытай теленә, тагын ниндидер телләргә. Хәзер безнең берничә проект бар. Бик зур һәм авыр да авыллар тарихы. Авыллар тарихын язганда инде безгә белергә кирәк, нинди теге бик кешеләр бездә туды, нинди нәселе, каян килеп чыккан, кайсы шәһәрдән, кайсы авылдан. Менә шуны безнең монда генетиканы да без кулланабыз. Һәм ниләр дә чыганакларны өйрәнәбез. Бу зур эш, акчасы бар. Әкрен-әкрен генә ул бара эш. Фермаларда җитми, переработка кирәк, ансы аңлашыла. Менә мин Италиядә барып, шул, безнеңчә авыллар дисәк тә була инде, провинцияларда карадым, ничек алар эшли. Алар үз җирендә аның заводлар килеп утырган, әле теге IT технология белән, компьютерный. Мин аптырадым. Инде бик матур утырасың. Бу якта бакча, бу якта анда икмәк үсә, арышмы, бодаймы. Шунда алар утыра, зур технологияларны өйрәнеп нитеп, теге Европага эшлиләр. Мин шунда уйладым, менә татар авыллары да шулай теге үзенә табып, үз җиренә чакыртып, менә Италиядә ничек аны нитәләр. Бөтен Европа шулай эшли инде. Анда җир арзанрак теге. Анда салсаң үз офисны. Салымны кимтә. Һава чиста, ул да кирәк. Анда юллар булгач, аларга бәрбер. Менә ул әллә Миланда утырырга ди, мин бәрбер шуның хәтлек миңа 20 минут кирәк ди. Монда утырсам, шулай ук шул ук вакыт кирәк ди. Менә шул юл белән барсак, теге авыллар әкрен-әкрен генә яңа технологияларны кертә башласа, авыл хуҗалыгы гына түгел, киңрәк карарга. Иң башта переработка башлана инде, аннан тагы нәрсәләр. Татар ул нишләтсәң дә, ничек язылса да, ул бәрбер татар булып кала. Мин ул яктан бер дә шикләнмим, теге халык безнең нык ул инде гасыр аны итеп карадылар, теге киметеп. Татарлык кирәк, менә бу татарлык булса, ул үзе татар дип языла. Инде дәүләт күләменнән аны карарга теге нитмәсеннәр дип, каядыр агентлар төрле. Башкортстан инде, ансы аңлашыла, өлкәләрдә нитерләр инде теге урыс дип язылыгыз дип. Бу булыр, бу табигый нәрсә, моңа аптырарга кирәкми. Мин яшьләргә бик ышанам. Кайвакыт әйтәләр, менә без шундый идек, яшьләр хәзер андый сүлпән, теге. Замана үзгәрә, аны берничә итеп булмый. Хәзер аны кайтарып булмый, безнең яшьлекне кирәге дә юк. Бүгенге бүтән шартлар, бүтән мөмкинчелек, алар укымышлы. Хәзер компьютер технологиялары, китап та кирәкми. Менә минем күрәсез, монда китаплар беркайда юк. Бөтенсе компьютерда. Яңа технологиялар. Замана бик каты үзгәрде.
әзер булырга тиеш, тиз генә үзгәрер өчен. Менә бүген син монда эшлисең, ярый, өйрәндең, университет бетердең, менә синең квалификация бар. Ул кинәт кенә кирәк булмый. Менә шуңар әзер булырга кирәк. Физфак бетергәч, мин бит киттем теге сәясәткә. Аннан фәлсәфә, лекциялар фәлсәфә буенча укыдым университетта. Аннан бер Шәймиев чакырды да әйтте: "Безгә үзебезнең тарих кирәк, син тарихчы буласың." Мин гомердә аның белән шөгыльләнмәгән, тарихчы булып киттем. Мин өйрәндем тегесен дә өйрәнергә, бусын да өйрәнергә. Минем өчен табигый нәрсә. Ләкин замана хәзер шундый, шуңар әзер булырга кирәк. Аннан Татарстан булгач, без инде әлбәттә иң беренче татар теле, икенче урыс теле, өченчесе инглиз теле, тагы ниндидер телләр булса, ул да булсын. Шунсыз булмый бүген киң дөньяга нитергә. Өйрәнергә кирәк, чит илләрдә нәрсә яңалык бар. Үзебезнең дә кимсетмичә тегеләрне әллә ничектер күтәреп, менә алар гына акыллы дип. Мин үз вакытында бик күп эшләдем. Гарвард университеты белән, аларның профессорлары белән, Стэнфорд университеты белән эшләдем. Кембридж белән, артык түгел, күбрәк Оксфорд белән. Шуңар мин теге дөньяда нинди фикер йөртәләр, ничек йөртәләр, мин беләм. Без ул яктан бер дә ким түгел. Алар мине инде теге кабул иткәндә, нитеп теге бу зур әзер Европа эшләренә әзер кеше дип карадылар. Чыннан да без шулай. Минем әзерлек күбрәк килде инде теге тормыш шулай нитте, эш. Шәймиевтә. Ул да чит илләргә җибәрде, утырмагыз монда, карагыз, ничек төрле илләрдә эшлиләр. Иң акыллы фикерне алып кайтыгыз республикага дип. Менә шулай эшләсәң, теге бер туктаусыз өйрәнеп, һәр көнне бер туктасаң каядыр. Булды, мин өйрәндем инде күп нәрсәгә лаек дип. Шунда инде бетә башлыйсың. Читтәге татарлар, аларны былай да нитәсе инде үгетләсе юк. Алар былай да Татарстанга карыйлар. Алар чит илдә беләләр, ничек чит ил эшли. Ләкин онытмаска иде, менә яшь буын теге әлеге татар телен, Татарстан мәдәниятен онытып бара. Ансын онытмасын иде.